Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Татар дөньясына багышланган Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең тапшыруыбызда кунакта Мәскәүдән килгән милләттәшебез, андагы татар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәиз улы Ямалиев. Хәерле көн, Рөстәм әфәнде! Хәерле көн. Менә Мәскәүдәге татар штабы нинди юнәлештә эшләр алып бара? Безнең ике максат бар, ике максат. Беренчесе инде иң кирәклесе, иң шундый без э, шөгыльләнәбез татар телен сакларга Мәскәүдә, татар гадәтләрен саклап, фольклорларын саклап инде. Менә шул э, яшьләр белән шуны эш алып барабыз без. Менә бергә җыелып җырлар татарча җырлыйбыз, биеләр биебез. Менә безнең яшьләр бик биергә ярата. Без шулар арасында чагыштырып та карайбыз инде аларны, менә берсенә берсе өйрәтеп карайбыз да биергә инде. Менә шундый без эш алып барабыз татар телен бетермәскә, татар телен сакларга Мәскәүдә инде. Менә шулай итеп татар телен җараттырырга тырышабыз без менә. Ичләренә, җаннарына керсен өчен менә шулай иттереп сөйләшүләр инде менә үзара алар белән шундый э, сөйләшүләр алып барабыз инде, җырлар, менә шундый эш алып барабыз татар теле буенча. Икенче безнең максат бар инде, без э, татар э, яшьләрне менә карьера буенча инде, үсем буенча инде эштә шундый инде менә үстерергә менә профессия буенча инде врачма ул менә силовой структураданмы инде кайдан булса да без аны инде карьер буенча үстереп аларга сеңдерәбез менә аннан соң сез баегач депутат булгач президент булгач татар милләткә булышыр өчен без сезгә булышабыз и сезне үстерәбез дип шундый фикер белән без алар белән сөйләшәбез инде. Рөстәм әфәнде, менә сез бит җыр биюгә генә әйләнеп кайтмыйсыз, сез тарихчылар белән дә очрашасыз һәм халкыбызның тарихын да җиткерәсез аларга. Еш кына Казаннан тарихчыларны чакырасыз, галимнәрне чакырасыз, фәннәр докторлары сездә кунакта була. Болай инде безнең тарихны белергә тиеш. Һәрбер татар үзе горурлык менә иштән шундый менә ничек аны уятырга, уятырга. Менә шул рух булсын ул, милли кеше булсын ул. Менә шундыйны уятыр өчен безгә тарихны белергә кирәк. Безгә нәрсә булган, нәрсә бүген, Нәрсә киләчектә? И без сөйләшкәндә яшьләр белән, э, көлешеп тә инде сөйләшәбез, шаярып та сөйләшәбез. Нәрсә була 200 елдан, 150 елдан? Шуңар менә безнең оешма икенче оешмалардан аерылып тора. Без менә башкортларны чакырабыз. Безнең бер тел, без башкортлар белән бик дус. Аннан соң инде менә соңгы менә бер 5-4 ел гына без э, чакыра башладык, бергә концертлар оештырабыз. Тюркский халыклар белән. Менә киләләр безгә тюркский халыклар. Менә, например, э, нагайцы, кумыки, уйгуры. Менә кунакка дәшәсез. Кунакка дәшәбез, менә э, кичләргә яшәбез, э, концертларга. Менә алар безнең белән сөйләшеп утыралар. Менә гел безнең телгә шаганнар менә карачаевцы, булгары менә. Ул бит менә Мәскәүдә безгә киләчәктә 150 елдан, 200 елдан Ул без бергә күп нәрсәләр, оешмалар безнең бергә булачак дип без уйлыйбыз. Менә киләсе елга Алла боерса, Татарстанның 100 еллыгы. Татар халкын гына түгел, гомумән халык санын исәпкә алу. Без бүгенге көндә Россиядә халык саны буенча икенче урында торабыз. Һәм Бөек Җиңүнең 75 еллыгы. Менә шул уңайдан сезнең нинди эшләр планлаштырыла? Бармы шундый планлаштырган эшләрегез? Ялгышмасам, сез бүгенге очрашуда Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Гаязович Шәйхразиев белән очрашуда шул турыда сөйләштегез. Ну, безнең менә э, бу, бу без бу 100 э, еллык Татарстанның без аны уже яшьләрдән менә без э, кушып эшләгән эш ул бармай. Менә ул яшьләр уйлап чыгарган эш Аларның инициатива буенча. Менә ул шундый эшләр, алар ныграк э, э, заинтересован, ныграк эшләйләр андый эшләрне, кызыксыналар да. Шуңа инде менә безнең зур планнар бар. 100 еллыкка, значит, без 100 значимый, шундый инде менә э, күп кеше белә торган, Татарстан белән бәйләнгән шундый мероприятиеләр уздырырга исәпләнәбез инде 100 еллыкка. Вот. Аннан соң, значит, бу халык Перепись инде без аның белән күптән шөгыльләнә башладык. Менә бер, бер ел элек безнең инде безнең бар э, аксакаллар инде дә. Шулар инде безгә кушалар, без шулар белән киңәш алабыз инде алардан. Менә һәрбер кеше безнең э, сайларга тиеш 20 или 10 ма кеше. Или племянниклар, или бу күршеләр, или дуслар, ну, күбрәк яшьләр инде. Менә кайберсенең э, браки совместный, да, например, или хатын никахлар. Кайберсе татарча белми. Но без бу очракта бер татарны без югалтырга тиеш түгел. Менә һәрбер татарга без аның белән берничә тапкыр сөйләшеп, берничә тапкыр башларына сеңдереп, бу переписька без бик нык әзерләнә башладык уже бер ел менә, да. И без аны э, дәвам итәбез. Но менә безнең бар берничә, э, значит, Вазил Гаяз белән дә сөйләштек. Ул аны аңлый ничек. Менә безнең э, кайбер районнарда, ну, обстановка сезнең дә оешмалар бар, а кайбер җирдә бу вопрослар авыррак бара. Менә, например, менә ул выделил, выделил менә биш район безгә инде, да, менә Уфа, Оренбург, Пермь, значит, э, Пермь, э, Екатеринбург, Екатеринбург менә ул Чиләбе. Чиләбе. Менә шулда татарлар күп. Но анда э, әллә нинди фикерләр дә туа. Теге былай җазалайык, былай җазалайык. Без барыбыз да татарлар, без бер милләт, без бергә булырга тиеш, да? Без булдырабыз, без бергә, шулай иттереп бу переписьта барыбыз да татар диеп Язылырга без бик зур эш алып барырга тиеш. Һәрбер һәрбер кеше көн саен бөтен җәнәшә тирә кешеләр белән бу эш алып барырга тиеш менә. Рөстәм әфәнде, менә бүген сезнең очрашу булды. Васил Гаевич Шәйхразиев белән. Нинди тәэсирләр калды сездә? Нәрсә турында сөйләштегез? Ну, без бүген бик зур планнар төзедек инде менә бу, э, значит, эшләр турында. Безнең киләсе менә бу елда бик күп мероприятиеләр бергә инде менә. Шуңар инде шуларга планнар төзеп, менә бу выездной да инде менә э, э, ул безгә Мәскәүгә безнең штабка инде күптән кунакка киләсе килә аның. Безнең штаб нәрсә белән аерылып тора? Менә безнең бит уже 22 ел бездә. Менә күп кеше инде менә үлеп киткәннәр, күп кеше юк инде. Алар безгә максат куеп инде какой-то менә без без продолжители татарского национального движения Москвы. Одни из, подчеркиваю, одни из татарского национального движения Москвы, алар без инде, потому что күп кеше үлеп безгә аны калдырдылар. Шуңар мирас итеп. Мирас итеп, шуңар без татар теленә Мәскәүдә без ответственные. Без шундый үзебездә э, сизәбез инде шуны. Шуңар инде вот шуны мин Вазил Гаязовичка сөйләп инде бүген, шулар кешеләр турында сөйләп инде, ник икебездә була инде. Шуңар ул менә шулар белән килеп инде, бездә күп академиклар килә, генерал, геройлар инде менә клуб героев менә безнең, значит, менә безнең иртәгә була, значит, офицерское собрание яңа ел инде. Безнең бик э, кызык оешма бар, татарский мафия. Шунда инде татарча өйрәнер өчен шундый уен бар, бик кызык. Менә аны тоже нигәдер кулланмай кеше. Ул бит яшьләргә бик кызык ул менә. Менә шунда алар барып, танышып, и даже берничәсе уже өйләнеп, шунда да, да, шулар алар, значит, шунда татар телен э, беләләр инде, да. Менә. А четверг безнең инде э, Совет Аксакалов инде подведение шул менә нәрсә без эшләдек, эшләмәдек менә шундый ни инде Василий Гаевич обязательно инде вәгъдә бирде. Вәгъдә бирде безгә обязательно кунакка килеп, чәйләр безнең бик тәмле чәйләр самовардан ишеп китәм диеп безгә әйтте. Рөстәм әфәнде, Алла бирсә, киләсе елга кулга кул тотынып бергәләп эшләргә язсын. Ходай Тәгалә моның өчен сәламәтлек бирсен, якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Менә халкыбызга хезмәт иткәнегез өчен, милләтебезне үстергәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Исән-сау булык, очрашып яшәргә язсын. Яра, исән булыгыз. Очрашу урыны Казан тапшыруында кунакта Мәскәүдән килгән милләттәшебез, андагы татар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәиз улы Ямалиев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.